Сәлем дуслар! Сәйлән фестивалінің ярым финалистлары Шаян ТВ студиясында. Әйдәгез, үзләре белән якынрак танышыйк. Сәлем, үзең белән таныштыр әле безне. Минем исемем Асылъяра Сулхузина, миңа 13 яшь. Синең татар эстрадада нинди булса да жараткан җырчы бармы? Венера Ганиева, Гүзәл Уразова һәм Зилә Сингатуллина. Сәйлән ул сәләтле балаларга зур сәхнәгә чыгарга мөмкинлек бирүче телевизион фестиваль. Шаян ТВ каналы аны быел 4-нче мәртәбә үткәрә. Яшь йолдызчыклар өчен бу зур тәҗрибә һәм киләчәктә илһамланып иҗат итү өчен этәргеч. Сәйлән фестивалендә бала үзенең сәләтен генә күрсәтми, ул әле монда өйрәнә дә. Чөнки фестиваль дәврендә без бик күп мастер-класслар үткәрәбез. Бу вокал буенча да, актерлык осталыгы буенча, үзенең тотышын буенча да. Нәрсәсе менә булай, нәрсәсе икенчеләй. Һәрбер ниндидер нюансларын карыйбыз. Әлбәттә безне укытучылар да ишетә бит инде. Алар үзләре белеп, ләкин кайсы вакытта укытучыга да теге шит яктан ниндидер әйберләр ишетергә кирәк, чөнки Фестиваль ел сайын меңләгән баланы үзенә җәлеп итә. Әмма телевизион этапка иң лайыклыларны гына сайлап алалар. Быел да ярым финалга 16 катнашучы чыкты. Бу инде үзүк зур җиңү. Әмма әле барсы да башлана гына. Алда финал. Анда 8 генә үтәчәк. Кемдер бизәнә, кемдер телефонын тотып дулкынлануын басарга тырыша, кемдер үзенең тавыш ярларын җылытыр өчен хәтта коридорда да репетициялар ясый. Моңарчы мин Созвездие йолдызлык конкурс фестивалендә катнаштым һәм шунда беренче урын алып, мине Шаян ТВга сәйлән конкурсына чакырдылар. Мин дә монда катнашып, җиңәргә телим. Кемнәр синең өчен идея җаната? Минем әнием, һәм әтием, дусларым һәм туганнар. Катнашучылар гына түгел, жюри әгъзалары өчен дә бик җаваплы көн. Алар фестивальгә җитди карый һәм финалга иң лайыклыларны гына уздырачаклар. Бүгенге балалар минемчә калган сезоннарны караганнар һәм мондагы остазларның, монда булган жюриларның сүзләрен тыңлаганнар. Чөнки алар тагын да кыюрак, тагын да ачыграк, тагын да музыкальрак. Балалар бәйгеләрендә еш катнашканга күрә, менә мин күреп торам, талантлар шул хәтле күп һәм алар шул хәтле ничек әйтергә ачык балалар әйме, алар шул хәтле әзер булып киләләр. Алар шундый якты һәм безгә менә шушы аларның энергиялары шулай күчә. Катнашучылар жюри алдына чыкканда әти-әниләре алардан да ныгырак борчыла. Һәркем үз баласын финалда күрергә тели. Шуңа күрә алар өчен бик дулкынланып җан аталар. Сәйлән фестиваленең полуфиналына чыгуыбыз белән без бик шатбыз. Финалга да чыгарбыз дип бик өметләнәбез. Стеллага өйрәнгән җырны яхшы итеп, дулкынланмыйча, матур итеп башкарып чыгуын телим. Иленага уңышлар телим. Шын күңеленнән, бөтен күңелен биреп җырлавын телим. Үзенең бөтен булган талантын күрсәтүен телим. Жюриларның шын дөрес бәя бирүенә ышанып калам. Сез яраткан җырлар, гаҗәеп сәләтле катнашучылар. Бик тиздән зәңгәр экраннарда Сәйлән проектының яңа чыгарылышлары. Шаян ТВ каналында һәр ял көнне тапшырулар чыгып барачак һәм инде икенче тапшыруның ахырында без инде 8 финалга чыккан кешеләрнең исемлеген беләчәкбез. Финалга кемнәр чыгар? Тиздән белербез. Сәйләнне күзәтеп барыгыз.